Hayırlı ki siz Müslim televideniyesi topşuların qoruysiz yanılıqlar çağrılışı bilen studiyada min Rimma Avzalova jirligimizde bolgan waqıйgalar turunda qısqaça. Resmi kronika. Ana kapitali programmasi 2026 yılga kadar uzaytılacak. Birinci balaları tuğan aileler yardımga esep tuta olacak. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin federal jıyınğa yıllık yollamasında haber etti. Prezident ana kapitalın 150 min so'mga orttirishga taqdim etdi. Üsteme akşağa aile ikinci bala tuğanda hukuklu bulacak. İki balalı aileler için ana kapitalından gımumi kulemi 616 min so'mga jete hem yıl sayın indeksatsiyalanacak. Vladimir Putin 2020 yılın 1 sentyabrından başlap texnik mümkünlikleri bulgan mekteplerde başlangıç sınıflar için buшлай туклану uyuştururga koştu. Başka mekteplerde mınday tuklanu 2023 yılın 1 sentyabrından da sınga kalmışı uyuşturulurga tiştiydi ol. Rossiya mekteplerindeki sınıf jetekçileri ay sayın 5 min so'm üsteme akça ala başlayacak. Okuvchilarga eng yaqini onlarning sınıf jetekçileri. Bu zor javoblılık hem ol ustozlarning ayruşanlık azirligin hem yardamin talep eti. Şul sebeple 1 sentyabrdan o sınıf jetekçilerine federal büdjetten 5 mindən de kim bulmagan üsteme төлөүлөр киртирге керек деп саныйм dedi prezident. Biz hava sıfatını monitoring gösteren sistema işlerge hem аны kullanılışqa kиртирге тиеш. Келешекте мындай kontrolni bütün ilge таратырга керек хаваны гына түгел, су һәм туфракны да контрольдә тота торган булырга тиеш. Бу шүплекләргә ташлана торган калдыкларның күләмен киметергә, шүпшарны оралап җыюны булдырырга кирәк диде. Devam ederiz. Bu atnada avul jirliklerinde atçot sessiyaları başlanıp gitti. Jirlikler uzgan yıldagi şenliklerinde yumğaq yasıy hem xalitesi problemalarını analizlay. Jiyinlarda rayon başlığı Ramil Mullin, rayon prokuroru Danis Ahmedjanov, xalqqa xizmet ko'rsatuvchi uyushma jetekçileri qatnaşı. Çarşamba günü Kiraşuran hem Varaşbaş avul jirliklerinde uzgan jiyinlardan Elfinur Nahmanova reportajı. Kiraşoran jirliginde avul jiyini yılдағы şajanlı uzdı. Jirlik başlığı Radik Safiyullin hem çıgış yasauvchilar yıl davamında başqarılgan işler bilen tanıştırdı. Мәгариф ветераны Фаягүл Гайнетдинова авылның чисталыгына, яшәешенә кагылышлы проблемаларны күтәрде. Җиңүнең 75 еллыгы алдыннан Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары турында мәгълүматларны яңарту, туплау кирәклеген әйтте. Җирлектә башкарылган төзекләндерү эшләре тудырылган мөмкинлекләр өчен рәхмәт әйтүчеләр дә булды. Халык авылга асфальт юл салдыру, район үзәгеннән автобус йөртү, мәктәп ихатасының кыймасын алыштыру һәм балалар бакчасына уен мәйданчыгы ясау кебек эшләрдә ярдәм сорады. Эшсезлек проблемасы да күтәрелде. Халыкның үз мәшгульлеген булдыру юнәлешендә Кирашуран җирлегендә телгә алып сөйләрлек мисаллар юк диярлек. Район башлыгы эшсезлек проблемасына тукталып булай диде. Аллаға шүкір біздің үшін тоже бек зор бір яқтан қуаныш болды енді, чөнки бик көп инвестициялар кіртіп, яңа техникалар алып, көп еллар шикәртелмәгән җирләрне шикәртеп, енді мотор айтып эшен алып бара. Бір яқтан біз қуанабыз, Аллаға шүкір зор инвестициялар кіртелеп, икенче яктан енді біз борчылабыз, что эшләп торган фирмаларда, эшләп торган комплексларда кешеләр эшсез калды. İkinci яктан бүген кеше эшкә чакырам дисәң, кешене табып булмый. Бүген берәүдә вакыт кешесе килеп тормый. Кашыл юнәлеш булсын, башка юнәлеш булсын, бу мәсьәләдә конечно кызганыч һаман юклыйбыз, нәрсәләр өмет итәбез. Тормышыбыз матур, әйбәт, ләкин авылыбыз картая. Иң йөрәгемә әрнеткән шушы. Яшьләребезне калдыру өчен менә башка авылларда үзенең коллективы белән берсе түбә яба. Берсе килеп газ кертеп китә. Өченчесе килеп турба андый эшне башкара торган үзебездә дә яшьләребез бар. Мин бу мәсьәләне ничә мәртәбә шушы җыелышларда күтәреп чыктым. Общий җыелышларда, әйме. Менә шушыны оештырып җибәреп булмый безнең авылда. Татшурандагы сусызлык республикага шаулады узган ел. 3 айга сузылган проблема ниһаят хәл ителгән. Җирлектә халыкны эчә торган су белән тәэмин итү буенча күп эшләнсә дә, проблема тулысынча шешелмәгән әле. Шуран авылында гына да 3 километрга якын су трассасын яңартасылары бар. Карап торганнары халыктан җыелган үзара салым акчасы. Аны быел 1 мең сумнан җыярга сөйләшкәннәр. Урашбаш авыл җирлегендә узган җыенда җирлек башлыгы Зинфира Маннапова башкарылган эшләргә җентекле анализ ясады. Халыктан җыелган үзара салым акчасы хисабына башкарылган төзү-төзекләндерү эшләренә тукталды, алар ел дәвамында шактый булган.
Район башлыгы Рамил Муллинның йомгаклау сүзеннән соң үрәш башлылар халыкның иминлегенә кагылышлы мәсьәләләрне күтәрде. Аерым алганда, авыл янындагы остановка будкасын яңарту, үрәш баш урамында машиналарга тизлекне киметү кирәклеген искәртүче юл билгесе кую, урам аша узучы газ турбасын күтәртү кирәклеген әйтте алар. Киләчәктә проблемаларны хәл итү юнәлешендә эш алып барылачагы әйтелде. Җирлектә тормыш-көнкүреш шартларын яхшырту максатын күздә тотып башкарылган эшләрдән халык канәгать. Мөмкинлекләр бар, үзара салым акчасы җыелып бара ел саен, шул акчага аннары мәләр оештырыла. Бик күп эшләр эшләнелә, менә соңгы вакытларда зыяратларыбызны бик әйбәт карадылык, юлларны әйбәтләп ясадылык. Бөтен үйләргә дә су кертелгән, газ бар, бөтен уңайлыкларда бар авыл җирлегендә. Кышкыны жулар чистартылып тора, утлар янып тора, авыл якты. Безнең авылыбызда мәктәп, балалар бакчасы, почта, медпункт, авыл җирлеге, китапханә, клуб гүрләп эшләп тора. Алар бөтенесе дә бер түбә астына керде. Бу бик зур уңайлыклар китерде безгә, чөнки без барыбыз да берләшеп эшлибез. Соңгы елларда булган үзгәрешләргә без бик шат, аңа безнең үзебезнең дә өлешебез керде. Чөнки үзара салым акчасы белән авылда бик күп эшләр эшләнелә. Әлфинур Даңманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Байык һәм октябрь авыл җирлекләрендә дә отчет сессиялары үтте. Җыеннар тыныч булуы һәм халыкның башкарылган һәр эштән хәбәрдар булуы белән аерылып торды. Теманы Фәридә Гайнетдинова. Байык авыл җирлеге быел отчет сессиясын капиталь төзекләндерү узган күп функцияле үзәкнең залында үткәрде. Залда яшьләр әллә ни күп булмаса да, җирлек тормышы белән кызыксынып яшәүче халык белән тулы иде. Җирлекнең 2019 елдагы эшчәнлеге агымдагы елга планнар белән җирлек башлыгы Марат Фәхрилгаянов таныштырды. Байык төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Гөлнара Султанова Ак Калфак җәмгыятенең Байык бүлекчәсе җитәкчесе Нурсина Шәйхәдарованың участок полиция инспекторы чыгышларын да халык зур кызыксыну белән тыңлады. Арабыздан безгә бәхетле, тыныч тормыш бүләк иткән сугыш ветераннары, җиңүне якынайтуда үзләреннән зур өлеш керткән тыл ветераннары бакыйлыкка күчеп бара. Алар белән үткәнебезне һәм киләчәгебезне бәйләп торган күренмәс җепләр әкренләп өзелә бара. Бу дәһшәтле сугышка җирлегебездән 351 ир-егет китеп, шуларның бары 108 генә туган авылларына әйләнеп кайтырга насип булды. Октябрь авылы халкы да электән үк сессияләрдә теләп катнаша. Быел да алар сессиягә актив булып килгәннәр иде. Җирлек башлыгы Илгиз Ханнанов иң яхшы эшләүче җирлек башлыкларыннан берсе. Шуңа күрә дә аның чыгышы эштәлекле, һәр юнәлешне ачык итеп яктыртуы, башкарылган эшләрнең күп булуы белән аерылып торды. Җир һәм милек буенча түләүдә шактый алга китеш күзәтелә. Менә инде әйткәнемчә, физик затлар кеременә салым безнең 50% кына тәшкил итә. Үзара салым инде ансы һәрхәлдә 100%. Чыгыш ясаучы авыл мәдәният йорты директоры Сахира Каймова мәдәният юнәлешендә башкарылган эшләргә тукталды. Авылның активы Зәйтүнә Пануриева да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шуны әйтәсем килә, үзебезнең җирле үзидарә җитәкчесенең эшеннән без бик канәгать. Эшләнгән эшләр бик күп булды. Су белән өзеклекләр юк, юллар чистартылып тора. Менә бүген дә күрдек инде. Шул хәтле рәхәт иттереп трактор белән урамнарыбызны чистартып чыкты. Ут бар урамнарда. Süt җыялар, чүп җыялар. Аллага шөкер генә дип яшисе. Муниципаль район башлыгы һәр ике җирлектә дә җирлек халкын райондагы эш барышы, ирешкән уңышлар белән таныштырды. Сессия эшендә катнашучыларның сорауларына җавап бирде. Үзара салым программасы булмаса, бу авылларны ни хәлгә китерү мине башка сыйнасы. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Менә ел саен инде бик авыр булса да, инде ул бер караганда күп, икенче караганда ел дәверенә булгач ул да түгел инде. Бүген көндә bir magazinga kirib neyber alımızdan qarasaq, o xadir bugün indi tege sanıqla tege, kündəlik tege tiyini sanağaç kənişini kub indi ol. Noğa qaramasdan bugün indi binə bu uzara salını xublab, sizin şuşu programlarda qatnaştırıb, avuluna, jirlikini biz indi şuşu sizin bilən şuşu avullarımızın qiyafətini özgərtə aldıq, Allah'a şükür. Сессияга килгән халык җирлектәге тормыш белән генә түгел, район тормыш белән дә кызыксынып яши. Башкарылган эшләрдән канәгать булуын белдерә. Бүген без Байык авыл җирлегенә 2019 еллык отчетын тыңладык. Һәм инде әйтергә кирәк, бик
күп эшләр эшләнгән һәм инде алдагы елларда да үзара салымнар яхшы гына җыелып барыбыз да сау сәламәт булып булсак, үзара салымнар җыелсак, тагын да күбрәк эшләр эшләнер дип уйлыйбыз һәм инде барлык төбәкләрдә дә ремонтлар кер дигән, объектларда ремонтлар кер дигән өметтә калабыз. Җирлегебездә бик күп эшләр эшләнде. Аллаһка шөкер. Аларны санап кына чыкмалы түгел инде. Менә бүген урамнарыбыз төзек. Кичләрен электр лампаларында рәхәтләнеп Скандинавияча йөрүләргә чыгабыз. Без генә түгел әле, миннән картыракларда урамга чыгалар. Иратларда чыга башлады әле таяклар тотып. Шундый күңелле. Җирле үзәгәренең шу канәгатьләнергә бишлек. Иртән сәгать 5-тә башлыйлар шул. Төнге 5-кә, төнге 12-дә бетерәм икән, белмим әле. Һәр вакытта авыл кешесен тырышып, алар өчен җан атып бирә торган кешене мен беренче тапкыр күрәм. Авыл өчен. Үзебезнең авыл кешесе эшләсен, ярдәм итәрбез Алла бирсә. Отчет сессияларында җирлек халкы борчыган мәсьәләләрен турыдан-туры район башлыгына җиткерә ала. Шуңа күрә дә мондый очрашуларда алар бик теләп катнашалар. Теге яки бу мәсьәлә буенча конкрет җаваплар алалар. Шуңа күрә дә мондый очрашулар һәр вакыт көтеп алына. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Баланлы авыл җирлегендә халык бердәм булып, шанычлы адымнар белән алга атлый. Үз эшен булдырып, фермерлык хәрәкәтенә кушылучылар да бар. Шундыйларның берсе Тәслимә һәм Хәмид Гыйзетдиновлар белән хәбәрчеләребездә танышып кайтты. Баланны Шуганка һәм Шиятүбә авылларын берләштерүче Баланны авыл җирлегендә 664 кеше яши. Яшәүчеләрнең күпчелеген урта һәм өлкән буын тәшкил итә. Шуңа да карамастан җирлектә төрле чаралар еш уза. Өлкәннәрнең эшләгән эшләрен хөрмәтләп, зурлап, инде алардан үрнәк алып, үзебез белән йөртүебез аларны куандыра, җилкенеп, бүтән чакырган чараларыбызга катнашалар. Яшьләр инде араларда спонсорлар булып, шулай ияртеп йөрүче яшьләребез булуы белән дә бәхетле җирлек. Республика программалары һәм үзара салым акчалары ярдәме белән җирлектә күп төрле эшләр башкарылган. Соңгы елларда чыннан да үзара салым акчаларын файдаланып, инде без юлларны яхшырта алдык, авыл эшлекләрендәге юлларны яхшырта алдык. Инде күптән тузган су турбаларын алыштыра алдык. Халык аңлый, үзара салым акчаларын теләп түли, үзенең яшәешен яхшыртыр өчен үзеннән өлеш кертә. Халыкның рухи тормышын җанландыру юнәлешендә дә җирлектә актив эш алып барыла. Җирлек халкы төрле чараларда актив катнаша, яңа бәйрәмнәр уйлап таба. Атла әйдә дигән акция башланып китте. Бу ТССРның 100 еллыгына 100 көн буе дәвам итәчәк. 1 майга нәтиҗә ясаячакбыз. Иң актив оешма, иң актив гаилә, иң актив кешегә бүләкләр бирелгән, билгеләнгән. Телефоннарга атлау шагомер приложениелары куйдык. Кичке 9-да менә шушының кадәр атлаштык дип сөенешәбез. Бу инде сәламәтлек, сәламәт яшәү рәвеше. Җирлектә шәхси эшләрен булдырган 11 эшмәкәр исәпләнә. Шәхси хуҗалыкларында күпләп терлек асраучы, төрле сөт эшләмәләре җитештерүче айрым хуҗалыклар да бар. Тәслимә һәм Хәмид Гыйзетдиновлар гаиләсе шундыйлардан. Шуны без ипләп кенә мал асрый башладык. Безгә инде башкача әйткәндә, биян айларда, үземнең әйләрдә тоналар биреп чыгардылар. Шуны башта бер сыер, аннан 2 сыер, аннан 3 сыерга әйләндереп шайтырып без малны асрап киттек. Аннан бозаулар инде күпләп мал асрадык һәр вакытта да. Әзер продукцияны урнаштыруның авырлыгы юк диләр Гыйзетдиновлар. Чөнки хәзер күп авылларда халык тирлеген бетерә бара. Шул ук вакытта сыйфатлы, төрле кушылмаларсыз эшләнгән ризыкка да өстенлек бирә сатып алучылар. 2019 елны без инде сөт җыючыларга сөт сатмадык. Эшкәртеп, сөт стойыртып, кызыл ырымчык, ак ырымчык, катык ясап сатабыз. Мөслимгә җибәрәбез, авылда сатабыз, Җәлилгә илтәбез, Ознакайга җибәрәбез. Бүген авылларда төпләнеп калучы яшьләрнең саны кимегәннән кими бара. Күпчелек авылларны урта һәм өлкән буын кешеләр тәшкил итә. Ә бит чыннан да тормышта үз юлын табар, җитеш тормыш корыр өчен курыкмаска һәм көчле рухлы булырга кирәк. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызның иң өлкән кешесе, Яңа Сәйит авылында яшәүче Гайны Камал апа Мәүлиева бу көннәрдә котлаулар кабул итә. Аңа 105 яшь тулды. Гасыр яшьтәшен котларга район башлыгы Рамил Муллин җитәкчелегендәге делегация килде. 100 яшьләрнең шатлыгын безнең коллегаларыбыз да уртаклашты.
Кучаңына барып кирсәң дә, күптәнге танышын күргәндәй, мөлаем йөз белән каршылый Гайникамал апа. 105 яшьне бирмәссең дә үзенә. Уш зихене дөрес, күзләре яхшы күрә. Һәр кем белән ачык итеп сөйләшә. Район башлыгында үз улы кебек күреп, яратып, эчкерсез аралашты. Ул көнне юбилярга Россия президентының котлау хаты, чәчәк бәйләме һәм бүләкләр тапшырылды. Гайникамал апа 40 елга якын килене Рәмзилә тәрбиясендә яши. Кайнанасына яхшы тәрбия, кайгырты күрсәтеп яшәгәне өчен рәхмәт әйтеп, район башлыгы Рәмзилә ханымга чәчәк бәйләме һәм шәльяулык бүләк итте. Бүгенге көндә дә инкене карайым. Ана Айдар кайткач, атна сайын булмаса 10 көн сайын атна сайын мушакыртабыз инде буданы урындыкка утыртып, урындык белән күтәреп, күрше тирәдә кеше булмаса, ишүтеге табага китеп, тәмин иттереп, шабындырып, мунчалар кертәм. Ходай Тәгалә үзе дөрес итеп ярлыкасын. Гайникамал апаның язмышы ил язмышы белән бәйләнгән. Бер гасырдан артык вакыт эчендә ачысын да, төшесен дә күп күргән ул. Якыннарын югалту ачысында татыган. Бик иртә ирен һәм 2 улын югалткан. Шулай да сынмаган. Шулай булса сирләмәдем. Ondan sonra yolga girdim. Yolga Ocakülle'ye babayla bile gittim. Babayla bile. İşler babay işat bile işimiz var ama onu uşatıp koydum. Bir kilasında yoğaltmayışa. Şurayı yaşadık. Гайникамал әбинең 6 баласыннан туган 12 ыныгы, 6 ынык бар бүген. Балаларының балаларын тәрбияләшеп яшәгәнгә барысыннан да игелек, кайгырту күреп гомер итә ул. Хәл белергә генә кайтып киткән кешеләр аңа күп ярдәм итәләбез. Бөтен эшне ул эшли, мунчасын кертә, көн саен ашарга әзерләп ашата, өстен һәр вакыт карап, тәрбияләп тора. Без аңа бик рәхмәтле. Балаларына да, менә Айдарга кызлар инде сирәгрәк кайта, Айдар һәр вакыт. Кызы Фәүзия ханым әнкәйнең шулай озын гомер итүен аның гел хәрәкәттә булуында, эштән курыкмавында дип саный. Шушылай озак яшәтә торган бер шөгыле ул гомергә тиз йөрде. Мин үзем аның кадәр үк йөри алмадым бер качанда. Хәтерлим әле апа Бойсарда укытты, Актаныш районы, Иске Бойсар. Ул бездән бик ерак, 20 километрлап бардыр. Кыш көне шунда җәяү барып кайтканын хәтерлим. Ул ишегендер эшкәртүләр, борчак чабу. Аннан соң колхозга бәрәңге алулар, без аның бөтенесен үттек бергәләп. Бәхетле карчык әнә шулай ил көнгә иминлек теләп, балаларының һәм оныкларының уңышларына сөенеп гомер итә. Әлфия Томанова, Динар Нуртдинов, Мессуд телевизиясе. Мөслимдә тату сыйныф серләре республика бәйгесенең зона этабы үтте. Бәйгедә Актаныш, Минзәлә, Сарман, Тукай һәм Мөслим районнары мәктәпләре чыгыш ясады. Бәйге күңелле бәйрәм төсен алды. Шул хакта алдагы сюжетта. Наша выставка символизирует многонациональный Татарстан. Тату сыйныф серләре бәйгесе Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан оештырыла. Бәйге 4 этапта уза. Мәктәп муниципаль этапларда җиңгән сыйныф зона этабында катнашу хокукын ала. Районыбыз мәктәпләре әлеге бәйгедә катнашып ел сайын призлы урыннар белән кайта. Узган ел Татшуран мәктәбенең 8нче сыйныфы лауреат исемен алды. Быел алар зона этабында катнашучыларны сәламләде. Район башкарма комитетының социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова да бәйгедә катнашучыларны сәламләп уңышлар теләде. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да район җитәкчелеге тарафыннан һәм шәхсән үземнең исемнән шушындый матур чара тату сыйныф серләре зона туры белән ихлас тәкъдим итеп китәргә. Мы рады участвовать в этом конкурсе, потому что наш класс самый многонациональный и дружный класс. И благодаря этому конкурсу наш класс стал еще сплоченнее, и мы стали еще дружнее и крепче. Работаю с ними в первый год, и для меня первоначально была проблема собрать класс. Я с ними познакомилась, и данный конкурс мне дал возможность огромную сплотить их, собрать их вместе. И в первую очередь важно работа не только с учащимся, но и в первую очередь с родителями. Наши родители самые сильные, самые умные. Командалар визит карточкасы биреме буенча үзләрен тәкъдим иттеләр. Жюри биремне идеясы укучыларның һәм әтиәниләрнең артистлык сәләте, бердәмлеге һәм оригиналлык буенча бәяләде. Сыйныфларның эшчәнлеге белән махсус күргәзмәдә дә танышырга мөмкин иде. Күргәзмәдә укучылар эшчәнлекләрен фотоальбомнар, стена газеталары, плакатлар, иҗади проектлар һәм башкалар аша тәкъдим итте. Әтиәниләр белән без инде
Быел 8-нче сыйныфта укыйбыз әйме. Әтиәниләр белән мин байтак танышырашам инде. 7-нче класстан алган идем, 2 ел эшлим бу класс белән. Һәм без әтиәниләр белән беренче очрашуда бик рәхәтләнеп очрашып, уртак тел табып, рәхәтләнеп эшләдек. Когда у нас в республике проходит такое мероприятие, именно такие конкурсы, и где могут участвовать родители школ, то здесь не остается никакого волнения, что-то. Здесь у нас просто сплоченность, и мы готовились к конкурсу дружно, весело, сплоченно. Тагын бер бирем проект яклау. Аның максаты Россиядә һәм Татарстанда яшәүче халыкларның рухи, әхлакый һәм мәдәни кыйммәтләре нигезендә гражданлыкны ныгыту. Шул исәптән телне, әдәбиятны, сәнгатьне, һөнәрчелекне популярлаштыру. Проектны яклаганда укучылар нинди мәдәни чараларда катнашуларын, сәнгать белән ни дәрәҗәдә кызыксынуларын күрсәтергә тырышты. Все участники, без исключения, творческие, оригинальные, нестандартные, дружные. Очень много интересных идей в плане взаимодействия семьи и школы, очень много интересных проектов. И, конечно же, самая сложная задача у нас в жюри. Көріп тұрабыз, көндәшләребездә бик көчле. Олар белән инде ярышу үзе бер шатлык, үзе бер куаныч дип әйтәм. Мөслим матбугат үзәгенә, коллегаларыма, Мөслим телевидениесына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлеге кадрларның барысы да аларның ярдәме белән эшләнде. Бәйгедә Минзәлә шәһәре 3-нче санлы урта мәктәбенең 5-нче А сыйныфы җиңү яулады. Мөслим гимназиясының 7-нче Б сыйныфы укучылары 2-нче, Актаныш 1-нче санлы урта мәктәбенең 5-нче сыйныфы 3-нче урынга лаек булды. Этот конкурс сплотил нас. Мы родители 5 класса, я их взяла только-только, вот буквально 3-4 месяца. И подготовка к этому конкурсу на протяжении 3-4 месяцев, она нас сплотила. И на самом деле мы можем теперь с уверенностью сказать, что мы самый дружный класс. Муслим районда шул кадәр кунакчыл, шул кадәр матур җирдә каршы алдылар безне. Барысы да шундый ягымлы караш белән каршы алдылар. Һәм үзебезгә шул кадәр матур җылы хисләр җыеп алып китәбез. Конкурста катнашкан bütün командалар да бик көчле. Үзебез өчен бик күп яңалык та алдык. Мөслим лицее туган як ел язмасы номинациясында Сарман районының Җәлил гимназиясе халыклар дуслыгы һәм Тукай районының Новотроицкий урта мәктәбе иҗади алым номинациясында бүләкләнде. Бәйгенең финалы гыйнвар ахырында Йорчаллы шәһәрендә узачак. Финалда Минзәлә мәктәбе белән бер рәттән Мөслим гимназиясе да бердәмлеген күрсәтәчәк. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар алда сезне бүләккә җир тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз. Мөслим телевидениесе тапшыруларын дәвам итә. Эфирда бүләккә җир сәхифәсе котлау хатын тыңларга, якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә экраннар янына Катмыш авылында яшәүче Фәттахова Рәзифә Хантимир кызын дәшәбез. Рәзифә апага 20 гыйнварда 85 яшь тула икән. Катмыш авылында яшәүче кадерле әниебез Фәттахова Рәзифә Хантимир кызына 20 гыйнварда 85 яшь тула. Әниебезнең әтиебез Ирхат белән гаилә коруларына 60 ел. Гаиләбез өчен якты, илаһи зур бәйрәм дип башлана котлау хаты. Агачларны бәс сарган әкияти матур көндә гаилә корган әтиәниебез. Кышкы суыклардан дәрт дарман алып, карлар аклыгын юлдаш итеп, ак-пак күңелле кеше булып яшәде алар. Ярдәмчел, ачык күзле, киң күңелле булулары белән сокландырып, без балаларына да үрнәк булып гомер иттеләр. Бер кайчан да зарланмадылар, авырлыклар алдында куркып калмадылар. Тормышта күпне күрсәләр дә сынмаганнар, сыгылмаганнар, ныклы ихтиярлы булганнар. Бүген дә өлкән яшьтә булуларына карамастан, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшиләр. Тик тормыйлар. Көчләреннән килгән кадәр безгә булышырга тырышалар. Киңәшләре белән ярдәм итәләр. Рәхмәт сезгә, кадерлеләребез. Әни, сиңа 85 яшь тула. 85-не биреп булмый әле сиңа. Син яшәүдән тәм һәм ям табып яши беләсең. Һәр гамәлең белән безгә үрнәксин. Аллаһының рәхмәте яусын сиңа.
Сиңа озын гомер, тән сихәтлеге, кайгы хәсрәтсез көннәр, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганага булып торуыңны телибез. Балаларың, оныкларың, оныкчыкларыңның бәхетен күреп, безнең арада шатланып кына яшәргә язсын. Әтиебез белән пар канатлар булып әле тагын бик күп еллар безгә терәк булып гомер итегез. Хәерле озын гомер һәм сәламәтлек телибез сезгә. Шул чәчләрең, маңгай сырларың күбәйсә дә еллар үтүгә, безнең өчен мәңге яшьсең әнкәй, картаюны белмә гомергә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа гомергә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибеше, кояш син безгә. Рәзиф апа, Ирхат абый, сезне яратып иңизге теләкләрен кызыгыз Резеда, киявегез Миндар, улыгыз Илфак, киленегез Гөлсинә һәм онук-онукчыкларыгыз җиткерде. Туган көннәрегез, гомер бәйрәмнәрегез, гаилә бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын, матур күңелле үтсен дибез. Балаларыгызның игелеген генә күреп, яшәү насыйп булсын сезгә. Һәм алдагы җиребезне әлбәттә инде бары тик сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Düğünün tələrində əti əmi var şilək. Durmuş alıb barğanlarda, balamı deyib yanğanlarda, ikisi birgə kirək. Bildirəmə şiləkləri, əli var yürəkləri, əni yanında əti var, əti yanında əni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. İyi güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Kuşlarday sayraşıp üstük ömrü kiyini təgizide, şaypalamadı bar şilekler, bir yıldan bir adımda atlauga ikigizide. Bildirəmə şilekleri, elif var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. İyi güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Yaşamadıgız da bitsiz 50 düşün. İndi yaşasagiz idi uçurgan kuşlarıgızның toyup yıxsi var kışın. Bildirəmə şilekleri, elif var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Tügülemesinin par şilekler, tügülegen tuğut bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki göz var şakta kebük değilimiz çıgıp bulmaz. Bildirəmə şilekleri, elif var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birisini Xuday jəlləmey. Birisini Xuday jəlləmey. Birisini Xuday jəlləmey.
Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәр кемгә ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Сәламәтлек һәм бәхет телибез сезгә. Тормыштан тәм һәм ям табып яшәргә язсын.